Hayırlı kеш Qozan, Tatarstan, Россия bu günlerde halkara ihtibar üzerinde yılının en tüp siyasi vakıgası BRICS sammiti ahırına yakınlaşa. Tatarstanda balik bulmagan bollarını bulingdan yoklağı için kaynar liniya açılgan. Rossiyanın 16 tübeginde pnevmoniya bilen avuruşlar sonu ortkan. Bugün Pençişembe demek şuşu uzu barışı atnağa küzetü de yasarız. Tüp temalar Luizi sanap etken temalar buldu. Var burada söyleşini bizim ilini ayırım alganda respublikаны һәм шәһәребезне биләп алган атмосферасы белән BRICS саммиты турында башлыйк әле. Гомумән алганда, ничегрәк күзәтеп барасызмы? Туя башладыгызмы? Шуннан да менә инде ничә көн шаулаган шушы саммитның әһәмиятлелеген үзегездә, бәлки ниндидер алдагы перспективада Ринат әфәнде, бәлки катнашкансыздыр да, иманым Камил. Шуның мәгънәсендә моны сизә башлаган түгел. Моңа әзерлек эшләре инде шактый берничә ел алдан башландылар, чөнки аның булачагыбызның Казанда билгеле булды. Һәм гомумән BRICS турында сөйләгәндә бу безнең Татарстаныбыз, бу Россия шиңә түгел, бу ил күләмендә һәм дөнья күләмендәге иң мөһим чараларның берсе. Монда менә шушы BRICS-ның хәтта монда BRICS-га түгел, BRICS плюс монда без ансында әйтеп үтәргә тиеш, чөнки 32 ил, 24 илнең җитәкчеләре монда катнашу, менә монсы гына күрсәтеп тора. Һәм чын мәгънәсендә бу ООН оешмасының киңәйтелгән утырышына тиң дәрәҗәдәге менә шушындай чара безнең Казаныбызда. Тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк, менә безнең хәзерге халәттә зур шушындай чараларны безнең ике башкала, Петербург, Мәскәү. Хәзер инде алар түгел, Казан шушындай чарага килеп керде. Менә монсы да безнең өчен иң зур горурлыкларның берсе. Нигә әйтсәк тә, менә моннан әйтик бер 20 ел элек шушындай BRICS плюс чарасы, шушының дәрәҗәдәге илләр катнашында Казанда үтә дигәнгә әле без икеләнеп калыр идек. Үткәреп булырмы? Эшли алырбызмы дип. Һәм ләкин менә монга бару юлы бит бик әкрен генә барды. Һәм ул 1000 еллыктан башланды. Шуннан соң универсиада килеп керде. Шуннан соң World Skills уеннары башланып китте. Шуннан соң BRICS-ның уеннары булдылар. Һәм менә шушы үзебезнең әле дөнья чемпионаты футбол буенча, су спорт төрләре буенча Татарстан күрсәтте, булдыра ала икән. Һәм илнең җитәкчелеге нәкъ тә Казанда үтәргә тиеш дигән халәткә килеп керделәр. Һәм менә без бүгенге халәттә инде әйтә алабыз, чыннан да иң зур очрашулар үзебезнең Казаныбызда. Һәм менә монда Татарстан өчен шушы BRICS-ның ни дәрәҗәдә мөһимлеген дә әйтеп китәргә кирәк. Бу беренчедән безнең инде Татарстан Казанны менә шушында килгән барлык илләр дә инде якыннан берип күреп китәләр. Һәм тагын бер сез игътибар итеп барсагыз үзегез, һәрберсен үзебезнең рәисебез, һәрбер ил җитәкчесен үзе каршы алды. Һәм аларның килгән вакытта ничек Рөстәм Нургалиевны якын итеп кабул итүләре. Шул Си Цзиньпиннең бу шәкшәк бездә дә бар дигәндәге, ягъни аларның да төрки халыклар белән мөнәсәбәтләре. Лукашенконың әйткән сүзләрен, Рөстәм, син нишләп миңа моны ашарга ярамый дип, әмма ләкин бербер ашарга мин сине хөрмәт итәм дип. Ягъни менә бу инде шәхси мөнәсәбәтләрнең шушы беренче дәрәҗәдәге илләр, ягъни кочаклашып каршы алулар, кочаклашып каршы алу һәм элеккеге дуслар сыйттырып каршы алу. Бу бит безнең Татарстаныбыз өчен зур дәрәҗә, без аны аңларга тиеш. Һәм әле тагын бер әйбер, менә шушыннан Татарстанда сез дәүләт советы каршында күрдегез, үзебездә җитәрелгән барлык яңа технологиялар, шул ук үзебезнең вертолетлар, үзебезнең суднолар, үзебезнең КАМАЗларыбыз барысы да шушында куелганнар иде. Алар анда килделәр, алар аны карадылар. Һәм әле тагын бар, алар безнең мәдәният белән танышып киттеләр. Алар өчен махсус концерт эшләнде, алар өчен милли ризыклар тәкъдим ителде. Менә булар бөтенесе Татарстан. Әмма ләкин тагын бер бик мөһим вакыйганы әйтеп китәсем килә. 8 миллиард акча федераль үзәктән килде, нәкъ тә шушы BRICS-ны үткәрү өчен. Бу акчалар безнең яңа гостиницалар төзелделәр, яңа юллар төзелделәр. Хәтта алар гына түгел, безнең менә шушы трубопроводларда юллар кырыенда бөтенесе. Электросетләр эшләнделәр, аның бик күп километрларда караганда. Алар бит безнең өчен, алар менә монда яшәүчеләр өчен, Татарстан өчен, Казан халкы өчен кала. Һәм менә шушыларның бөтенесен караганда BRICS чын мәгънәсендә үзен инде зур, менә аны урысча әйткәндә многополярный мир дип әйтәләр, ягъни күп вазгыятлы илгә килеп, дөньяга килеп керүебезнең бер нәтиҗәсе булачак. Һәм инде аның без закламый нәтиҗәләрен күрә башлаячакбыз. Һәм миңа тагын бер әйбер бик якын, монда безнең Владимир Владимировичның үзенең әйткән сүзләре Татарстан турында. Татарстан безнең әйдәп баручы регионыбыз һәм ул алга таба үсә торган регион дип әйтте.
Һәм тагын бер әйбер, безнең Рөстәм Нургалиевич ул ил җитәкчеләренең күбесе белән аерым очрашып сөйләшүләр алып барды. Ягъни безнең Татарстаныбызның инвестициялары турында, безгә алар белән эшчәнлек булынча. Ягъни менә монда үтүе ул безгә әйтеп бетерә алмаслык зур вакыйга булды. Шуннан да нәтиҗәләр турында без әле ишеттербез, аңларбыз, тоербыз, ләкин менә нидер икътисади нәтиҗәләрдән тыш туристик өлкәдә дә без инде тагы да ныклап арттыралабыз үзебезнең шәһәр һәм республика статусын. Дөрес аңлыйбызмы без, Шамил әфәнде? Сез, Шамил әфәнде, күзәтеп бардыгызмы чараларны бу вакыйганы? Күзәтеп барабыз, чынлап тора бу безнең бөтенләй Казан халкы өчен, Татарстан халкы өчен бик зур чара инде бу, дөнья күләм әһәмиятле булган чара. Шуңа күрә менә туризм өлкәсенә әйтеп үттегез, ул монардан да яхшы реклама юк. Дөнья күләм дәрәҗәдәге реклама ул безнең Татарстан өчен. Безнең Татарстан булай да туризм өлкәсендә югары урыннарда тора ничә еллар буена. Бу тагын да тәреш булыр дим. Һәр кешегә яшәгән Татарстанда һәр кешегә бер турист килә иде бүгенге хәлләр. Карарыбыз инде менә киләсе ел күрсәтер ул үзенең шушы нәтиҗәләрен. Шуңа инвестициялар үсәчәк. Чөнки саммит барышында яңа инвестицион платформа оештыру турында сүз барды. Шуның буенча бөтен дөньяда килгән кешеләр үзләренең тәкъдимнәрен киттеләр. Яңа платформа чыгачак инвестицион. Моңа хәбәр бит әле шул Всемирный банк ишеҗиләргә генә карап һәм көнбатыш илләрдән күбрәк инвестициялар китеп яшиләр иде. Монда инде үзара инвестицияларны күчерү бар дип торам инде. Аннан соң тагын нәрсә әйтеп китәсегә. Чик ара түләү системасы. Бусы инде менә шушы доллар Свифтның ничек дип әйтим, террорына каршы бу бик көчле җавап булыр дип торам инде чигара. Бертекләр өчен менә шул будай сату битен безнең Россия беренче урында бүгенгәндә шушы авыл хуҗалыгы продукциясе сату буенча дөньяда беренче урынга чыктык без. Шуңа күрә аңа бит инде шушы көнбатыш илләре бик нык комачаулык ясарга тырышалар. Аларның нидер нәтиҗәләре дә бардыр шул комачаулык ясауда. Шуңа күрә менә шушыларны җиңер өчен бертекләр биржасы оештыру турында сөйләштеләр инде. Казан декларациясе кабул ителде. Күп чыгарга вакыт булмады әле. Анда 43 биттән торады ул. Шуңа күрә менә кайберләрен генә санап киттем инде монда. Ләйсән, алайда менә әйтеп киттек инде Казан, Татарстан бүген халыкара аренада сез федераль дәрәҗәдәге журналистлар белән эш иттегез бу көннәрдә. Ничегрәк булды сөйләле. Безгә дә кызык. Казанда без федераль дәрәҗәдәге журналистлар белән генә түгел, бөтен дөнья бүгенге көндә Казан турында яза. Һәм менә бу алда әйтеп киткән әфәнделәргә кушылам, һәм шуны гына әйтәсем килә. Максим Шевченкодан да шәбрәк миңа калса фикер әйтүче юк. Казан бүгенге көндә чыннан да Россиянең инде баш каласына әвереләрдәй шәһәр. Чөнки без моны бөтен яклап күрсәттек. Без кунакларны кабул итү генә түгел, биредә бит күп сөйләшүләр алып барыла. Күп мәсьәлә ачык форматта без ишеткән, күп мәсьәләләр ябык форматта хәл ителә. Шуңа күрә бу декларациянең нәтиҗәләре әле күренәчәк. Алар алга таба үз нәтиҗәсен күрсәтәчәк, һәм Татарстан өчен генә түгел, гомумән бөтен дөнья өчен. Чөнки ничәмә илнең лидерлары биредә җыелып, бүгенге көндә башка мәсьәләләрне хәл ителәр, һәм бүгенге көндә безнең ил өчен проблемалы булган, һәм безнең ил өчен генә түгел, БРИКС илләре өчен проблемалы булган күп кенә, дөрес итеп әйтим, безгә дус булмаган башка илләргә дә Казан үзенең йөзен күрсәтте, һәм Россия тарафынан Казанны шундый югары дәрәҗәдә күрсәтү. Димәк, biz моңа лаек, чөнки алдагы елларда бик күп эш эшләнде. Алга таба да Казан менә шундый ук статуста калсын дигән теләктә. Менә алдагы спикерларыбыз безнең сөйләдешеннән дә алдагы дистанциядагы нәтиҗәләр турында. Менә бүген нәрсәне тоерга була? Мин үземнән чыгып әйтәм, юллар бер караганда бик буш, бик иркен йөрисең, кайбер вакытны эләкмәсәң, ләкин бер генә фикер бар. Без менә шушы 3 көн дәвамында дөньяның иң куркынычсыз,
иң шәп шәһәрендә яши. Әйе, 18%. шулай. Әйе, БРИКС саммитын шуны белән төгәллибез. Хәзер сәламәтлеккә күчик. Менә Россиянең 16 төбәгендә пневмония белән авыручылар саны арткан. Татарстанда ситуация ниндирәк икән һәм пневмониyaдан саклану чаралары ни өчен менә гомумән пневмония йоктыру очраклары арта микән? Biz ел сайын күзәтәбез, менә бу вакытта сентябрь, октябрь, ноябрь аяларында үсешен, менә бу респираторлы инфекциялар буенча пневмония шул рәткә керә. Монда әйтергә кирәк, пневмонияның сәбәбе төрле. Иң киң таралган сәбәп ул пневмококковая инфекция. Менә бу инфекциягә каршы бар прививка. Шуңа күрә менә балаларга, өлкән яшьтә кешеләргә тәкъдим ителә прививканы ясарга пневмококка каршы. Ләкин үткән елда һәм бу елда без күп күрәбез очраклар микоплазмный инфекция белән бәйләнешле. Менә бу шул пневмония. Нәрсәгә бәйле соң? Ни өчен менә соңгы елларда арта ул? Чөнки микоплазма ул цикличный менә шулай килә безгә. Соңгы тапкыр менә шундый күп очраклар күзәтелде 19-нчы елда ковидка кадәр. Монда димәк шундый 5 ел сайын әйләнеп кайтырга күзәтелә. Бу елда да, үткән елда да без күрдек менә бу микоплазмный инфекцияның күп очракларын. Бу елда тагын күбрәк. Балалар да арталар, өлкән кешеләр дә арталар. Ләкин микоплазмына бу инфекциягә каршы прививка юк. Монда шундый неспецифическая профилактиканы ярдәм итәргә мөмкин. Ләкин нәрсә әйтергә кирәк, кеше авырса, температура күтәрелсә, җиткерә башласа, монда әлбәттә кирәк мәрҗәгать итәргә табибларга, чөнки диагноз пневмония бер, ләкин сәбәпләре төрле, дәвалау дарулар алар төрле. Бу микоплазмный һәм пневмококк инфекция. Менә пневмониядән ничек сакланырга, моны без рекламадан соң белербез. Тапшырыбызның беренче өлешендә, дөресрәге аның азагында без тагын бер теманы күтәрергә өлгердек. Ул да булса пневмония һәм аның арту очраклары Рәсәй күләм. Менә бу пневмониянең эзлеклелегендә без инде кичерергә ияләнгән ковид, ОРВИ, грипп, алар ятамы? Аларның тәэсире бармы? Монда әйтергә кирәк, бу ОРВИ дигәндә монда бер инфекция гына түгел, менә сез әйттегез, ковид булырга мөмкин, грипп булырга мөмкин. Башка вирусларда китергә мөмкин бу ОРВИгә. Менә ковид пандемия булганда башка чирләр алар сирәк очраштылар безнең практикада. Ләкин ковид бетте, иске инфекциялар кайтара башладылар. Шул ук грипп, шул ук пневмониялар, бу пневмококковая, микоплазмная инфекция, башка вируслар бар, бу респираторлы инсенциальный вирус, аден вируслар. Шуңа күрә бүгенге көндә кайдар күзәтелә 200 төрле сәбәпләр, вируслар, бактериялар, бу респираторлы инфекцияларны китергә мөмкин алар. Барыбер менә шуны аңлыйсы иде. Менә мин уйлаганча, ул мәсәлән пневмония барыбер өзлегү. Шул грипп, ОРВИ, ковидтан соң килгән өзлегү. Юк, хәзер башкачамы? Ягъни хәзер авырмыйча гына да пневмония белән Төрлечә булырга мөмкин. Ул өзлектә осложнение булырга мөмкин, грипптан соң, ләкин үзе дә булырга мөмкин, врачка әйткәндә самостоятельное заболевание. То есть менә бернинди вирус чире булмаска мөмкин, башларга мөмкин шул микоплазмная инфекция, пневмококковая инфекция, үзе булдыра китергә пневмония. Ләкин шул вакытта менә ОРВИ гриппны инде җиңгәннән соң, яисә ул процессында тагы да сак булып торырга кирәкме пневмониядән? Әлбәттә инде кирәк. Вообще респиратор авырулардан артамы менә хәзер респиратор авыртулар? Хәзер сезон арта.
Şu респиратор заболеваниялардан профилактика чараларын һәрбер кеше белергә тиеш. Шуларның берсе инде кулларны ешрак сабын белән юырга, үзе белән антисептик йөртергә, витаминнар, микроэлементлар аксымга бай ашамлыклар белән тукланырга, рационда инде булырга тиеш. Ит, балык, сөт һәм сөт продукциялары, яшелчә, җиләк, җимешләр һәм урамга чыкканда һава торышы буенча киенергә кирәк, салкын вакытта. Менә бармы? Менә бу сез әйткән чаралар алар безгә таныш кебек. Бармы? Менә берәр белеп бетермәгән бер чара. Татар җырларын җырлап йөрергә кирәк. Грип яктырмасын. Бармы шундый берәр уникаль бер чара? Ансы да ярый. Шулай ук салкыннар җитәрәк, әлбәттә инде грип вакцинациясеннән вакцина ясатырга. Әле соң түгелме? Хәзер дә мөмкин. Чөнки ул барыбер шундый осложнениялардан саклый дип әйтергә кирәк. Авыручылар саны артамы хәзер һәм күбрәк нәрсә белән мөрәҗәгать итәләр? ОРВИ, Гриппта, ОРВИ да, пневмония да эләгә. Төрлечә була. Ковид әле димәк безнең арада яши. Яңа формада. Җиңел формада. Ләкин өлкән кешеләрнең бар төрле башка чирләр, шул гипертония булырга мөмкин, шикәр чире, башка чирләр алар булдырыр тәэсир итәргә менә бу ковид инфекцияга. Менә яшьләр хәзер бик мавыгып киттеләр витаминнар белән. Алар Д витамины, аеруча яшьләр Д витамин кайтаралар чит илдән, аннары магнийлар ишәләр, тагын әллә ни. Алар кайтаралар да, соң олы әтияниләрендә дә ашаталар шуны. Менә бу ни дәрәҗәдә дөрес, менә шундый дарулар кабып кына үзенең иммунитетын күтәрә аласыңмы? Барлык даруларны, витаминнарны табиб киңәше буенча гына. Ләкин алар төрлесе төрле әйтә бит. Берсе әйтә менә бу әйбәт, икенчесенә барасың, бу менә аны кулланмады. Кайсына ышаныйк? Сез нәрсә дисез? Кайсына ышанасыз килә, шунсына. Кем матур сөйли, шуңа ышанасыз. Ярый, үшінші темамызга да күшик. Татарстанда бәлик булмаган балаларны яклау, буллингтан яклау өчен кайнар линия ачылган. Моның әһәмияте, чыннан да бүгенге балаларыбыз алар буллинг белән еш очраша, бу яшерен батырын түгел. Менә бу яңалык берникадәр хәлне үзгәртә алыр микән, Султания ханым? Сез яшьләр, балалар белән эшли торган психолог буларак. Һәм кем өчен бу линия? Бу әтиәне өченме, яисә бала үзен ничектер аңлап шалтыратыр өчен? Бу кайнар линиялар балалар өчен дә. Әгәр дә бала әти-әнисенә кайтып сөйли икән, бу очракта инде әти-әнигә дә мөрәҗәгать итәргә дигән сүз. Чөнки баланың күбесе йомыла, үз эшенә йомыла, алар бер кешегә дә сөйләмиләр. Монда берлектә, гаилә белән берлектә эшләнгәндә генә балага булышырга мөмкин. Ни өчен куркалар алар? Чөнки менә бу үзләренең статусларын дип әйтим инде мин, кабул итмәүдән куркалар балалар. Ни өчендер эндәшмиләр буллинг вакытында. Безнең элек-электән шул иде бит инде. Әгәр син рәнҗетсәләр, син шуны тагын кемгәдер әйтсәң, сине тагы да ныграк менә җитәчәкләр. Монда гаиләдә нәрсә әйтәләр әти-әниләр? Менә бала кайтты, ул бит инде корбан кайтты, әти-әнисенә теге үзен ышанып сөйли. Менә минем белән шундый хәл булды. Әти-әни күп очракта нәрсә әйтә? Үзең теләсән эшлә. Сине кыерсытканнар икән, үзең җавап бир, үзең теләсән нәрсә эшлә, үзең чык шул ситуациядән. Бу очракта инде баланы тагын да бетерәләр, һәм баланың теге әйтәләр бит инде базовый чувство кирәкмәс. Мин кирәкми дигән. Һәм гомерлек яра була. Гомерлек яра була. Менә бу буллинг ул менә балаларыбызга ничек җиткерергә, әгәр дә сине кыерсыталар икән мәктәптә өйгә кайтып сөйләүне менә ничек аңлатырга, балага нәрсә әйтергә, нинди сүзләр табырга кирәк? Яисә шул вакытта кайнар линияга тотып шалтыратырлык нинди аңлатма бирә кирәк? Чөнки әле минем күз алдымда бер генә бала да тотып шалтыратмаячак бу линияга. Кайнар линияга барысы да бармаячак. Чөнки гаилә монда әти-әнигә балага битараф булмаска кирәк. Әгәр дә без менә шушы буллинг нәрсәдән килеп чыга? Битарафлык аркасында. Гаиләдә битарафлык, мәктәптә битарафлык, бер-берсе бер-безгә карата бездә хәзер битарафлык башланды. Менә шуның аркасында шушы буллинглар килеп чыга. Ни өчен буллинг килеп чыга? Гаиләдә баланы кыерсыталар икән, ул үзенә корбан эзли. Һәм үзенең дәрәҗәсен күтәрә, коллектив алдында инде хакимият итәсе килә, өстенлек аласы килә шуның белән. Һәм инде үзен раслау өчен ул аны шулай эшли.
Әгәр дә үзе газап чикмәй икән бала, бу очракта ул кешегә газап ясамаячак беркайчанда. Әгәр газап кичерә икән бала, монда әле гаиләдә төрле хәл, 2 бала үсә икән гаиләдә, әйме? 2 малай мәсәлән инде, әйме? 2 малай үсә, ул берсе аның начар юлга кирип китә, үскәч, икенчесе аның зур кеше булып, зур урында эшли. Ни өчен шулай булды дип сорыйлар теге. Берсен күбрәк яратканнар. Юк. Монда начар юлга кирип киткән нәрсә ди. Минем әтием эчте ди, әниемне кыйнады, мине кыерсытты, абыемны кыерсытты. Миңа нинди юл кала? Әлбәттә, мин шушы юлдан киттем ди. Икенчесеннән сорыйлар, син ничек шундый зур дәрәҗәгә ирештең дип. Минем әтием эчте, әниемне кыйнады, мине кыйнады, энемне кыйнады, ә миңа нинди юл кала? Мин үзем өстендә эшләп, мин шушы дәрәҗәгә ирештем ди. Бунда баланың психотипын, психотип, төрле психотиплар бар. Шуның өчен кайберсе мине җәзаладылар, мин моны беркайчан да эшләмәйм ди. Эшләмәйм беркайчан да ди. Кайберләре миннән көлделәр, миннән издеваться иттеләр, мине куркыттылар. Димәк, мин шулай эшләргә тиеш, үземне шулай раслыйм бу тормышта ди. Шуның өчен монда әйтәм бит, индивидуаль һәрбер нәрсә шәхси карарга кирәк. Баланың шәхесен не кагылабыз, безнең бит баланың шәхесенә кимсетү дигән нәрсә бар. Гаиләдә бигрәк күп бара ул. Ни өчен бала үзен раслый алмый, үзенә теге ышанмый? Чөнки аның шәхесен сындыралар. Электә шулай булган ул. Хәзер ул менә триггерделәр бит инде, үскәч тә шул бара. Үзен раслый алмаган, эшендә раслый алмаучылар бар, җәмгыятьтә үзен раслый алмаган балалар бар. Шундыктан монда индивидуаль караш һәм инде балаларга кайнар линияларга шалтыратмый, әти-әниләр белән күбрәк эшләргә кирәк. Барып кайбер балалар шалтырата, андыйлар да бар. Шамил әфәнде, тимәгә астыл. Минем соравым гына бар. Менә Госдумага тәкъдим керткәннәр иде. Мәктәптә укучыларга чиреккәме, анда ярты еллыккамы, ел нәтиҗәсендәме тәртип буенча билге кую. Һәм мин аны үзем шунлап торып дөрес карарды булыр дип уйлыйм, чөнки менә ул буллинг вакытында да бит кем менә җәберли үзенең, ул үзен сизә көчле итеп, үзенә бер нәрсә булмаганлыгына ышанып курыкмыйча эшли ул. Инде менә бу тәртип буенча билге була икән, мөмкин ничектер үзгәреш нидер булыр дип уйлыйм инде мин. Ләйсән, менә килешмәде сезнең белән. Килешмәү, чөнки беләсезме, баланың тәртибе белгеле бер вакытта ул чыннан да ниндер теге без ияләшкән рамкаларга сыйышмаска мөмкин. Чөнки без инде олылар, без инде тормышка башка төрле карыйбыз. Бала шәхес буларак әле формалаша гына. Шуңа күрә безнең дә бит инде үзебездә хәтерлибез, мәсәлән, мәктәп елларында кай вакытта намаган сөйләшеп утырган һәм башка ишраклар бар иде. Шуңа күрә монда тәртип түгел, бәлки ниндер башка критерийлар буенча менә без өйрәнгән, мәсәлән, я 2-ле, я 5-ле. Я ударник, я троечник. Менә без депутаттар сырыганы, нинди чыгу юллары бар, менә сез нәрсә тәкъдим итәсез? Һәм ни өчен һаман җәза ягын карыйлар соң? Менә сонда чыккан дөресрәге бөтен законнарда, анда барысында да ниндидер җәза каралган, ниндидер бер тыю каралган. Шуннан да менә ул мәсьәлә буенча караганда, минем үземнең улым хәзер 7нче класста, аның белән дә алтыда эшләшкәнебез бар. Иң беренче чиратта бала һәм аның әти-әнисенең җылы мөнәсәбәте булырга тиеш. Менә ул ни генә булса да, әгәр бала ата-ана игътибарыннан һәм аларга ачылып сөйләшми икән, димәк аның инде проблемалары үзенә җыела, ул инде бүтән форматта килеп чыга башлый. Инде ниндер линиялар барлыкка килә икән, алар бит бик күп. Шуннан да психологик яктан ярдәм линиялары бар, яшүсмерләр өчен, наркотиклар кулланучы, аноним алкоголиклар өчен бар. Әгәр инде монда юк та була икән, аның бернинди зыяны юк, әмма ләкин анда шалтатучылар ни дәрәҗәдә күп булырлар һәм анда нинди психологлар эшләрләр. Менә аның шунысы бик мөһим, чөнки әйберне ачып була, әмма ләкин аның инде нәтиҗәсе нәрсә булыр шул турыда. Менә бу буллинг дип әйттек бит инде. Әгәр аны бөтен нәрсәдән айырсак, ул ситуация. Ситуациядә бар кичләүче, күзәтүче һәм корбан. Аның һәрберсе нәрсәдер кичергән. Менә монда психологлар өчен бик зур эш алып барырга кирәк, чөнки һәрберсенә шәхси килергә кирәк. Ул агрессор дигән теге кичләүче, аның бит эчендә ниндидер җәрәхәт ята. Шуның өстендә эшләп, аны җәзага тартып түгел, бәлки чыгарырга кирәк. Эштән ни сәбәпле шулай булган? Бездә бит инде менә врачларда да теге баш авырту белән киләсең дә, безне дару бирәләр дә, бу бит инде симптом, симптомны бетерәләр, сәбәп
шунда Ягъни кануннар белән генә психология проблемаларны давалап булмаячак дип әйтәсез инде. Карарга кирәк. Бу тема бәлки айрым тапшыруга да лаеклыдыр. Шуңа күрә бу теманы без пульста тотабыз. Тапшыруыбыз бүгенгә тәмамланды. Икенче пәнҗешәмбе җиткәч тагын соңгы яңалыкларыбызны бергәләп фикерләрбез студияда. Кунакларыбыз белән саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә, һәр барчагызга.